Безнең каршыда төньяк төрбе. Ул 14-нче гасырның 30-нчы елларында төзелгән. Затлы болгар нәселенең гаилә төрбесе булган. 18-нче гасыр башында Успенья монастыры монахлары аны база итеп файдаланганнар. Бүген анда Алтын Орда чорының кабер ташлары күргәзмәсе оештырылган. Төрбәдән чыккач, сез Успенья чиркәве тарихы музее, аннары Җәмиг мәчете янына килеп чыгарсыз. Сулга борылып, хан сарае янына барырга мөмкин.